насколько решительным, жестоким, беспощадным должен быть режиссер, чтобы театр шел вперед? Где границы вот этого, Синин? Границы, шиклер, кайда аның шиклер. Әмма без белергә тиеш, без теге кем бу шикләрне куйган беренчедән, икенчедән кемдер бу шикләрне шик дип карый, ә кемдер бу шикләрне форпост дип карый. Форпост ул теге бу безнең территорияга кермәгез дигән сүз инде форпост. Без менә мәсәлән карасак, татарлар кайда яши? Күбесенчә алар Татарстан Республикасының читтә яшиләр. Безнең бит бар теге куелган шикләр. Безнең республикада куелган шикләр һәм әмма бу шикләр белән шикләнми генә, чөнки татар халкы күбесенчә чит регионнарда, чит илләрдә яшәгәч, инде без аңларга тиеш, без бу шикләр алар эфемерный, алар юк. Шуңа күрә менә монда мәдәнияткә карасак, милли мәдәнияткә, анда да шикләр эфемерный минемчә күбес, әмма күбесенчә критикларда, тамашачылар да шул шикләрдә, шул иллюзияларда яшиләр. Без бу традициялардан арынырга тиеш түгел, безнең менә мондый гына театр булырга тиеш. Минемчә ул дөрес түгел, чөнки аның шикләре әле бик киң, ул Алтайдан алып инде теге безнең Татарстан Республикасына теге туры килгәндә, ул меңнәрчә километрлы культура минемчә. Үзеңнең шигең бармы? На что ты готов пойти для того, чтобы реформировать театр, который тебе дали? И на какие жертвы ты готов, ты считаешь приемлемым для этого, для достижения цели? Шундай мәгънә иде. Аның берничә юлы бар. Беренчедән теге бик кырыс каты юл бар. Мәсәлән, Мәскәүдә эшләгәннәр электротеатр Станиславского, менә анда Google Center, алар шул театрларны алгач инде берничә елга ябып, bütün репертуарларны сибереп, 2 елдан соң инде яңа репертуар белән ачылганнар иде. Менә шундый вариант бар. Һәм бар минемчә теге икенче вариант, күбрәк теге демократичный вариант, чөнки шул театрга йөргән тамашачы да бар, ул шул театрны, шундый театрны ярата. Biz аларны да кисмичә инде, әкренләп инде аларны ниндидер икенче театрга да тартып, яңа тамашачыны да тартып, инде без шул юл белән барсак, минемчә дөресрәк булыр. Без бүген күп тәнкыйтьчеләр белән сөйләштек, алар күз карашын карадык, милли театр нинди булырга тиеш дип. Ул кырыйдан карау, башка яктан карау, иштән карау. Нинди безнең милли татар театр булырга тиеш дип күрәсең. Икенче сорау, нәрсә, нинди шитләр бар шул юлда барырга? Минемчә без үзебез аңларга тиешбез үзебезне баштан, аннары тәнкыйтьчеләрне чакырырга, аларны белән сөйләшергә. Без үзебезне аңламасак, без һәр тәнкыйтьчегә ышанып, театрны үзгәртә башласак, ул безнең милли театр булмаячак. Ул икенче яктан караучы тәнкыйтьчеләр театры булачак. Менә мәсәлән, безнең элек-электән икенче мәдәният һәм икенче халыклар белән аралашкан
мәдәниятләрне карасак, аларны чакырсак монда, минемчә дөресрәк булыр. Менә мәсәлән, гарәп мәдәнияте, Иран мәдәнияте, аларның тәнкыйтьчеләре безне күбрәк аңлаячак дип һәм бирәчәк дип уйлыйм, минемчә. Әмма андагы теге безнең аңлавыча, теге безнең Европа театры анда бик теге алга китмәде, әмма аларның үзләренең гореф-гадәтләре безнең гореф-гадәтләргә дә ошаган дип уйлыйм. Аларны без карасак, аларны төпләп тикшерсәк, безнең уникаль, аутентик мәдәният килеп чыгарга мөмкин. Чөнки без хәзерге вакытта Европа һәм рус мәдәнияткә бик бәйле. Әмма бу инде күренеш күптән бармый бит инде. Ул бит әле 16 гасырдан инде 400 ел үзенчәлекле мәдәният булган бит инде. Язу стилистикасы да, аннары 19 гасырда башында инде шималиләр да килгән безгә, кул язбалар да. Шуңа күрә безнең 400 ел аерым бер мәдәният булды. Без анда рус мәдәниятен һәм чит ил мәдәниятен кертмәгән идек. Бүгенге көндә нинди читлектәр тора? Вот шундый заманча үзебезнең татар мәдәнияте, сәнгате барлыкка килер өчен. Минемчә, режиссура ул фикерләү рәвеше, беренчедән. Ул теге һөнәр түгел. Мин теге һөнәр фестивалендә һөнәр дип, режиссура ул һөнәр түгел дип әйтсәм, дөрес була минемчә, чөнки теге күп кенә әйберләр без менә һөнәр специализация, ул Европадан килгән әйбер инде. Һәм бу специализация, остазлык. Шул остазлык кешеләрне яра. Менә мондый, син бу әйбер белән генә шөгыльләнә аласың, син бу әйбер белән генә шөгыльләнә аласың. Һәм теге ул уникаль шәхесләрне тудыра алмый һөнәр. Ни өчен? Чөнки менә мәсәлән Леонардо да Винчига карасак, ул рәссам да, ул инженер да, ул технолог, ул кораллар ясады, ул теге биология белән дә, теге анатомия белән дә, теге күп карашлы, теге ул мин бер әйбер белән генә шөгыльләнәм дип шулай йөрмәде. Шуңа күрә ул теге уникаль, гениаль личность, уникаль кеше. Шуңа күрә без менә фикерләү рәвешен тәрбияләсәк, һәр теге мәдәният белән шөгыльләнгән кешедә без күбрәк шуннан алачакбыз, теге һөнәрлек остазлыкка, чем мы будем воспитывать именно ремесло. Ну, то есть остазлыкны өйрәтергә кирәкми, фәлсәфи, дөнья күрерлек үсеш кирәк дисең инде. Минемчә, һөнәрлекне өйрәтергә кирәк, әмма ул беренчеләрдән булырга тиеш түгел. Чөнки фикерләү рәвеше ул минемчә хәзерге вакытта ул беренчеләрдән тора. Ни өчен? Чөнки фикерләү рәвеше хәзерге вакытта бик сирәк ишетелә торган әйбер. Ул безнең илдә генә түгел, бөтен дөньяда да карасак, чөнки безнең хәтеребезне, безнең уй-фикерләребезне без кесә телефоннарына теге шул әйберне, шул функцияны бирәбез. Минемчә, хәзерге вакытта Европа карашлар алар үзгәрде бик нык. Ни өчен? Чөнки без күрәбез, Европа үзе таркала.
анда иммигрант кризисы да, анда бір 20-30 ел, 40 елдан соң, 50 елдан соң Европада ак кеше каламы, юкмы? Ул хәзерге вакытта теге бик зур сорау. Шуңа күрә аларга ориентир минемчә хәзер кими бара беренчедән. Икенчедән, хәзерге вакытта күп кенә халыклар идентичностька ул үзләрен бәйләргә тырышалар. Чөнки анда алар рух һәм көч сизәләрдер. Ни өчен, мәсәлән, шундый бар Ирландиядә язучы Мартин Макдонах, ул хәзерге вакытта иң теге популяр язучылардан берсе. Ул, мәсәлән, үз пьесаларында Ирландия турында гына яза, аның гореф-гадәтләре, аны ничек алар сөйләшәләр, нинди алар җирдә яшиләр, аларның карашлары турында инде. Әмма шуңа карамастан бу пьесалар хәзерге вакытта иң популяр пьесалар дөньяда, Шекспирларны да узып китә торган. Алар менә Ирландиядә яшәүче кешеләрнең идентичностен күрсәтә, әмма бөтен кешегә бу кызыклы. Бөтен дөньяга кызыклы. Шуңа күрә менә минемчә теге идентичностька бик зур хәзер спрос дигән әйбер бар. Спрос, шуңа күрә аларны һәр халык үз идентичностен табарга тырыша. Ул уникаль булса, икенче халыкларга да минемчә кызык булачак. Безнең үзебезгә, татар халыгына, үзебезнең заманча идентификация кирәкме, кызыкмы? Ул син теге тамашачылар арасында шуны сизәсеңме, күрәсеңме? Вот синең театрга йөри торган тамашачылар. Минем театрга йөри торган, хәзерге вакытта Тинчурин театрына йөри торган тамашачыга мин алар турында бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Ни өчен? Чөнки алар теге мин бу театрда эшли башладым. Күптән түгел генә эшли башладым. Шуңа күрә теге ул минем тамашачы түгел, ул теге мирас. Ул минем мирас. Шуңа күрә мин бу мирас белән дә эшләргә тиешмен беренчедән, икенчедән үз тамашачымны да шул табарга һәм Тинчурин театрына кертергә тиешмен. Әмма теге Әлиф группасында менә мәсәлән без спектакльләрне куябыз, кешеләр йөри, билетлар сатыла, ул күрсәтә инде кешеләргә ул үзенең идентичностен эзләргә бик булыша дип мин уйлыйм. Һәм бу темага кызыксынган кешеләр, алар безнең спектакльгә йөриләр, чөнки күбесенчә безнең спектакльләр шул темага бәйле. Ничек син аларны карыйсың, ничек син аларны өйрәнәсең үзеңнең тамашачыларны? Өйрәнәсең дип, теге мин спектакль куеп кына өйрәнә алам аларны. Менә болай куябыз, чөнки һәр спектакль ул бер-берсенә охшамаган, теге ул калька түгел, бер форматны таптык та, теге тамашачы йөри торган критиклар, тәнкыйтьчеләр, теге тәнкыйтьчеләргә охшый торган һәм шул формада гел спектакльләр куябыз дип әйтә алмыйм мин. Безнең хәзерге вакытта һәр спектакль ул бер-берсенә охшамаган, шуңа күрә без төрле телләрдә үз тамашачыбыз белән сөйләшергә тырышабыз һәм һәр форманың үз тамашачысы да була. Чөнки кайбер спектакльләр ул безнең бию белән бәйле, кайберләре инсталляциялар белән, кайберләре теге текстка бик бәйле, экспериментларга бик бәйле, төрле формалар бар. Шуңа күрә без төрле тамашачыларны үз спектакльләр белән кызыксындырырга тырышабыз. Син менә теге табу темаларын
Ничек карыйсың? И синең театрда ниндидер табу бик сөйләшә алмый торган темалар турында ниндидер әсәрләр, спектакльләр куярга җыенасыңмы? Табу темасы ул бик кызык тема. Ни өчен? Чөнки ул шул ук шикләр темасы инде. Менә шикләрне ниндидер темалар бар, ниндидер бар формалар. Мәсәлән, теге без күбесенчә темалар белән эшлибез. Формалар белән түгел. Ну, мәсәлән, сүгенү темасы там. Менә без эшләргә тырышабыз шикләнгән темалар белән. Чөнки шикләнгән темалар турында карашлар алар бик бер юнәлештә генә. Әмма аларның альтернативасы юк. Менә без шул альтернативаны күрсәтсәк, безнең милләткә дә хас булган шул проблемалар дип, мәсәлән, без үзебезнең мәдәниятне киңәйтәбез. Ул бит безнең мәдәният бик теге бик зур. Кайбер кешеләр теге аларны тар итеп күреп инде бу темага әйтергә ярамый, бу темага сөйләргә ярамый дип. Әмма шул темаларга сөйләмәсәк, ул темаларның шешелеше булмаячак беркайчан да. Ну, и актык сорауларында менә син бик күп әйттең, безнең театр хәзер ачык, шиксезлек ягына карый инде, ниндидер яңа формалар эзләп. Вот алай булса, вот син башлыйчар булып ачыкмы, вот урамнан килгән кешегә яңа фикерләр белән, яңа проектлар белән кеше килеп керәләме син яңа? И сорау бирсә, әйдә менә шуны эшләп карыйк дип, син аңар ничек карыйсың? То есть, вот чакырасыңмы син яңа кешеләрне, яңа фикерләр белән? Тинчурин театрына килгәч, мин үземнең команда белән килдем инде. Үз кешеләрне, яңа кешеләрне, чөнки бер кеше яңа форматларны тартып бара алмый. Ул бик авыр, минемчә. Сәнгать кешесе ул сәнгать белән шөгыльләнергә тиеш. Административ ниндидер сораулар, аларны шишер өчен икенче кешеләр кирәк. Шуңа күрә безнең директор белән дә бик яхшы без мөнәсәбәттә, әмма бер кеше генә түгел, ике кеше дә алып бара алмый театрны. Яңа ниндидер караш булырга тиеш. Мәсәлән, медиа белән эшләргә, афишалар, дизайн булырга тиеш. Яңа сайт булырга, теге хәзерге вакытта төрле шелтәрләр белән эшләргә, ул бит бик күп вакыт таләп итә. Шуңа күрә үземнең кешеләрне китермәсәм, теге без минем команда инде без бер юнәлештә карыйбыз. Шуңа күрә алар килделәр дә, минемчә теге бик ул беренчедән бик вакытлы булды, икенчедән бик уңышлы булды. Без хәзерге вакытта менә театрга яңа әйберләр әкренләп кертә башладык инде. Ну, менә хәзерге вакытта бүген Сардар Тахиров спектакль куя инде. Бүген безнең премьера була, Ядәшисендә дигән спектакль. Ярый. Хәзерге вакытта инде бүген 2 декабрьдә специально говорю. Реклама. 2 декабрьдә, 2-3 декабрь. Тинчурин театры. Ядәшисендә спектакль. Менә Сардар ул
Венгриядан келді бізге. Қазіргі вақытта теге спектакльні шығара. Ол меніңше теге біздің театр үшін яңа юнәліш деп атайм. Біздің театр деп теге Тинчурин театрына мен айтам инде қазір. Шуңа күрә келіп қарағыз да, теге анда түрлі темалар күтәрелә. Азатлык темасы да 90-нчы еллар, теге тема домашнего насилия тоже ул теге безнеңчә яртылашты буерованная тема. Шундай берләр. Шуңа күрә андый темаларда күтәрелә инде. Хати Такташ темасы да 90-нчы елларда. Шуңа күрә теге неудобный тема. Кәмит яклары да бар аның. Бөтенләй бер начар булды дип тә әйтә алмыйбыз 90-нчы елларда. Шуңа күрә шул яңа юнәлешнең бер адымы инде. Вот синеңчә һөнәр фестивален нинди максаты и бүгенге көндә ул максатын үтиме юкмы? Вот син бу һөнәр фестиваль турында нәрсә уйлыйсың, нинди синең фикер? Минемчә теге һөнәр фестивалендә мин беренче ел түгел инде. Мин монда Казанга күчеп килгәч, театр рус төзендә эшли башлагач инде шул чактан бу фестивальдә катнаштым. Әмма вакыт узу белән мин күрәм шул фестивальдә теге республикадан шул режиссерлар катнаша. Ниндидер яңа режиссерларны мин күрмим. Алар бу сорауны кайда алар? Бу яңа режиссерлар юкмы алар? Бәлки алар бардыр, әмма театрлар аларга бирмиләр эшләргәме? Шундый бу сораулар кемгә без бирергә тиеш? Мәдәният министрлыгынамы? Izlilәрме алар яңа кешеләрне, юкмы? Бәлки тәнкыйтьчеләргәме бу фестивальнең ник алар теге шул режиссерларны чакыралар? Һәр фестивальнең үз максаты һәм кануннары булырга тиеш. Ул кануннарын мин беләм, һөнәр фестивальнең. Әмма ул хәзерге вакытта ул шул кануннардан чыкты. Һәм чыккач кануннардан миссия үтәлмей башлый. Ул минемчә миссия яшь режиссерлар булгач инде яшьләргә юл бирергә тиеш. Беренчедән, икенчедән шул яшьләрне эзләргә тиеш. Өченчедән тапмаса үстергә тиеш. Мәсәлән, икенче елга шул театрга, берәр театрга мөрәҗәгать итеп, менә бу елны берәр яшь режиссерга бирегез әле эш дип, без бу эшне һөнәр фестивалендә катнаштырабыз дип, мәсәлән, әйтеп, бер театрга гына түгел, бер 3 театрга бирсәләр республикадан, әз генә финанс яктан да булышып инде, ул яхшырак булыр минемчә. Аның миссиясы да үтеләчәк дип уйлыйм. Мәсәлән, мин бу фестивальдә катнашсам, инде миңа нинди файда? Мин бу файданы хәзерге вакытта күрмим, чөнки теге фестиваль иң яхшы спектакльләрне күрсәтергә теләсә, ул бер миссия. Ул алтын битлек, шул ук тантана. Ул тантанага әйләнде бит хәзерге вакытта, иң яхшы спектакльне күрсәтәбез. Минемчә, ул үстерү, аның иң төп миссия яшьләрне үстерергә. Һәм аның прогрессын карап барырга. Аның прогрессын карап барырга. Менә шул миссиядан чыкмаса, бу фестиваль минемчә бик яхшы булыр.